الحمد لله الحمد لله الحمد لله أول والآخر والظاهر والباطن خلق فسوى وقدر فهدى بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعث الله بين يديه الساعة بشيرا ونذيرا ودعا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه الأمهات المؤمنين وعلى أصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين Хөрмәтле мөмин мөселманнар, газиз дин кардәшләребез, чыннан да бик әһәмиятле вакыйга ул да булса, җомга сәгатьләребездә без бердән булып, бергә булып, Аллаһ Тәгалә бар икәнлеген, бер икәнлеген ышанып, Лә иләһә илляллаһ, Мухаммадур Расулуллаһ сүзләргә туры калып, шөкрана сафларына басып, намазга килеп, Аллаһ Тәгаләгә, әлбәттә инде, дога кылып, ялварып, бөтенегезне шушы Ярдәм мәчетендә бөтенегезне, әлбәттә инде, күрергә бик шатбыз. Барчагызны да сәламлибез. Әссәләмү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте һәм нигъмәте булсын. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә, хөрмәтле җәмәгать, чыннан да бик күп нигъмәтләрне бүләк итә. Һәм инде бар безнең асыллар һәм шушы асыллар хакында шулай ук Расул Әкрам саллаллаһу алейхи ва сәлләм дә үз тормышы белән безгә күрсәтә, үз хадис шәрифләре белән, әлбәттә инде, үрнәк күрсәтүчедер. Умар ибн Аль-Хаттаб радияллаһу анху болай дип әйткән. Бер вакытны ди без Аллаһның илчесе белән утырганда безгә гадәти булган кеше килмәгән булган ди. Бик матур кыяфәттә килгән бер кеше һәм инде Расул Әкрам саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына Утырган да һәм инде дин хакында сорый башлаган, ди. Һәм әйтте, эй Мухаммад, миңа ислам турында сөйлә әле, ди. Аллаһның илчесе исламның мәгънәсен, Аллаһ бар икәнлеген, бер икәнлеген һәм Расул Әкрам саллаллаһу алейхи ва сәлләм аның илчесе икәнлеген аңлаткан. Бу кеше әйтә, әйе, син хакны сөйлисең, дөрес әйтәсең, ди. Аннары әлеге кеше икенчесен сорау биргән һәм шушы сорауда ди әлеге менә аның әһәмиятен, матурлыгын күрсәтә әле һәм аңлата әле ди. Һәм инде без аңлыйбыз һәм беләбез, Аллаһ бар икәнлеген, бер икәнлеген, без анарга ышанабыз һәм чыннан да бар фарыз гамәлләр, шушы фарыз гамәлләрне без үтәргә тиешле булабыз. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааляның илчесе Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм бу кешегә аңлаткан. Һәм инде шушы кеше исламның мәгънәсен сораган вакытта әйтә, чыннан да Аллаһ Тәгаләгә ышану. Икенчедән, Мухаммад саллаллаһу алейхи вә сәлләм һәм инде башка пәйгамбәрләргә ышану дип аңлаткан. Шулай ук без аңлыйбыз намаз, закят һәм ураза тоту һәм шулай ук хаҗ гамәле. Бу кеше әйтә, әйе, дөрес әйтәсең ди. Бер вакыттан соң ул кеше киткәч, янында утырган сахаби кирамнар әйткәннәр, әй Аллаһның илчесе, бу нинди кеше ди? Ни хакында ул сораган ди? Һәм Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән, әлбәттә, ул Җәбраил фәриштә иде, һәм Җәбраил фәриштә шушы сорау белән минем әйткән җавапны хуплап, әлбәттә инде исламның һәм инде аның нигезләре булган әһәмиятле һәм инде чыннан да дөрес икәнлеген аңлаткан ди. Һәм без беләбез, җәмәгать, Ышану, Аллаһ Тәгалә ышану иң беренче. Ул безгә дәрт китерә, дәрт бирә. Әгәр дә без Аллаһ Тәгалә ышанабыз икән, анардан куркабыз икән, аны яратабыз икән, һичшиксез Аллаһ Раббыбыз безнең догаларыбызны ишетүче, хата кимчелекләрне гафу итүче һәм безгә уйламаган җирдән юлларын ачучы фәкать Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Раббыбыз менә бу булган нигъмәтләрне безгә бирә икән, әлхәмдүлилләһ, шушы ышану иң беренче Аллаһ бар икәнлеген һәм бер икәнлеген инану булырга тиеш. Һәм аның кушкан әмерләргә буйсыну, тыйган гамәлләрдән тыелу. Ул безнең тормышта булырга тиеш икәнлеген без аңлыйбыз. Чыннан да бала туа икән, аның фитри иман бар. Әгәр дә иман турында сөйләшсәк, бала туганда аның фитри иман бар һәм инде аннары әти-әнисе тәрбия белән, әлбәттә, ул инде мәчеткә яки башка юл белән ул бара. Һәм инде чыннан да Аллаһ Тәгалә ышану һәм шушы иман Адәм баласына дәрт кенә түгел, ниндидер максатларга ия булырга, әлбәттә, инде мөмкинчелек бирә. Без аңлыйбыз, Аллаһ Тәгалә бар икәнлеген, бер икәнлеген, шушы ышану һәм Расул Әкрам саллаллаһу алейхи вә сәлләм анын пәйгамбәр икәнлеген, ахыргы пәйгамбәр икәнлеген без инде чыннан да аңлап шәһитлек бирәбез. Әгәр дә инде карасак, шушы Аллаһ Тәгалә ышанабыз икән, Аллаһга шөкер, бик әйбәт, бик яхшы, һәм инде ул бөтенебезгә кирәк. Әгәр дә ышанмыйбыз икән, бик начар. Чөнки ышану булырга тиеш. Адәм баласы ышанырга тиеш фәкать Аллаһ Тәгаләгә, чөнки шушы галәмне бар итүче Раббыбыз Аллаһ. Аллаһ Тәгалә безгә бөтен нигъмәтләрне, бөтен шатлыкларны һәм башка нигъмәтләрне дә бирүче. Һәм шулай ук тормышны да Аллаһ та әйтә, юхи ва юмит, ничек тормышны, ничек адәм баласына Аллаһ Раббыбыз мөмкинчелек бирә яшәргә, шулай ук шушы мөмкинчелекне алып китә. Икенчедән, чыннан да Аллаһ Тәгалә бар икәнлеген ышанып, аның фәрештәләренә без ышанырга тиешле булабыз. Фәрештәләр бар икәнлеген. Һәм инде зур фәрештәләр бар шулай бит, аны инде без аларны без ишетеп беләбез. Җәбраил фәрештә, Микаил, Исрафил, Әзраил һәм инде Мункир һәм Накир фәрештәләре һәм башка фәрештәләр дә алар бик күп. Шушы менә Әйткән фәрештәләр хакында әгәр дә инде сүз алып барсак, Җәбраил фәрештә, ягъни ул пәйгамбәрләр белән бәйле булган фәрештә, алар белән аралаша һәм инде вахи иңә икән, шушы Җәбраил фәрештә э, пәйгамбәрләр белән аралаша. Икенчедән, Михаил фәрештә ул э, җил һәм башка табигать күренешләре белән, әлбәттә, инде идарә итүче. Исрафил фәрештә кыямәт көндә э, җитүен һәм үлгәннән кабатланын терелү билгеле, ул инде э, сур, сүргә инде өрә һәм чыннан да Мөнкир һәм Накир фәрештә кабердә булган э, фәрештәләр һәм чыннан да безнең инде Газраил фәрештә бар, ул да булса үлем фәрештәседер. Ягъни Аллаһ субханаһу ва тааля һәрбер э, фәрештәләрнең әлбәттә инде аның мәгънәсе бар, аның әһәмияте бар. Һәм билгеле булганча, э, фәрештәләр алар инде Аллаһ Тааля гыйбадәт кылалар һәм инде аларга ашау һәм ризык йоклау хас булган әйбер түгел. Ул инде безгә хас булган әйбер һәм инде безнең шушы ышанаву, әгәр дә без Аллаһ Тәгалә ышанабыз икән, шушы безгә нигъмәтләрне һәм бәрәкәтләрне Аллаһ Раббыбыз бирүче икәнлеген янәдән без аңлыйбыз. Шулай ук аның китабында Һәм инде ул фәкать Коръән генә түгел, без аңлыйбыз һәм ышанабыз. Һәм инде шушы китапларны әгәр дә инде э, искә алсак, иң беренче Таурат ул Муса алейһиссәламгә индергән, Забур Давыд алейһиссәламгә, Инҗил Гыйса алейһиссәламгә һәм Коръән Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә ингән китаптыр. Һәм без Хөрмәтле җәмәгать, аңлыйбыз, шушы Коръән белән гамәл кылучы мөмин мусульман кешесе ул инде тынычлыкны, рәхәтлекне ала һәм инде таба. Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Ва нуназзилу минал Куръани ма хуа шифа" Коръәндә шифа табырсыз ди. Һәм инде шушы Коръәнне Аллаһ Раббыбыз һидаят юл икәнлеген безгә аңлата һәм чыннан да Коръән белән гамәл кылучы адәм баласына адәм э, Раббыбыз Аллаһ бәрәкәтен, тынычлыгын һәм инде хәерле тормышын бирә. Һәм без аңлыйбыз, җәмәгать чыннан да шушы тормышта, әгәр дә без Коръәнгә Үзебезнең мөнәсәбәтне күрсәтәбез икән, аны яратабыз икән, укыйбыз икән, хәрефләрен өйрәнәбез икән, чыннан да Расулыбыз саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, хайрукум ман тәалләмәл Куръана ва аллама. Иң яхшы кеше ди, кем дә кем иң беренче өйрәнгән хәрефне, Коръәнне, аятны өйрәнгән һәм башкаларга өйрәтүчедер ди. Ягъни менә бу булган нигъмәтләрне Аллаһ Тәгалә безгә бирә икән, без бәхетле кешеләр. Һәм чыннан да шушы ышану. Иң беренче Аллаһ Тәгаләгә, аның фәрештәләренә, пәйгамбәрләренә, шулай ук Аллаһ Субханаһу ва Тааля безгә аңлата, пәйгамбәрләрнең әгәр дә инде тарихларын алсак, шулай ук Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең тарихын, Иса алейхиссәлам, Муса, Адәм һәм башка пәйгамбәрләр, без инде ышанабыз алар бар икәнлеген. Хәтта Расулыбызны без күрмәсәк тә, анарга ышанабыз һәм ул бүгенге көндә калдырган сөннәт гамәлләрне үзенең, әлбәттә инде, юлын, әлбәттә, без хуплап, кабул итеп, сөннәт гамәлләрне башкарабыз. Һәм без аны күрмәсәк тә, без ышанабыз һәм ул безгә дәрт китерә, күңел тынычлыгын бирә. Чөнки Лә иләһә илляллаһ дигәч, без әйтәбез Мухаммадур Расулуллаһ. Иң беренче Аллаһ Тәгаләне зикер иткән вакытта, шөкер иткән вакытта, рәхмәт әйткән вакытта без әйтәбез лә иләһә илляллаһ, Аллаһ бар икәнлеген, бер икәнлеген. Шушы бөтен бөтен нигъмәтләргә шөкер әйтәбез, рәхмәт әйтәбез. Һәм аннан әйтәбез, гуаһлык бирәбез, чыннан да Расул Әкрәм саллаллаһу алейхи ва сәлләм аның илчесе, хак илчесе. Шуның өчен, җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз менә безгә шундый нигъмәтләрне биргәч, без инде әлбәттә инде ышанабыз пәйгамбәрләргә һәм инде чыннан да кыямәт көненә, шушы кыямәт көне ул булачак икәнлеген һәм инде шулай ук тәкъдиргә Аллаһ Раббыбыз безгә шушы тәкъдирне, язмышны чыннан да инде бирә һәм без һәрбер адәм баласы Әгәр дә ул туа икән дөньяга, Аллаһ Раббыбыз аның кем була икәнлеген, кайчан вафат була икәнлеген, әлбәттә, инде билгели, шушы тәкъдирне кабул итеп, ышанып һәм инде кыямәттән соң, әлбәттә, инде шушы кыямәт, ягъни терелү була. Терелүдән соң чыннан да инде Аллаһ Раббыбыз хөкем итә һәм безнең җәмәгать төп булган асыл, әгәр дә инде алсак, тормышны, дөньяны. Бу дөнья безне төрле сынаулар белән сыный. Аллаһ Тәгалә безне ниндидер киртәләр бирә, авырлыклар, кайгы-хәсрәтләр җибәрә. Һәм бу дөньяда без яшибез, һәм бу дөнья ул безгә зур имтихан. Бу имтиханны ничек узабыз, әлбәттә инде бездән тора. Чөнки без теге яки бу мәсьәләгә ничек карыйбыз, Һәм инде истә тотабызмы, юкмы Аллаһ Раббыбыз безгә булыша икәнлеген. Һәм чыннан да Аллаһ Раббыбыз безгә шундый нигъмәтләрне бирә икән, әлхәмдүлилләһ аля кулли хәл дип, шөкер кылып, рәхмәт итеп, хәерле гомер итәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Һәм чынлыкта лә илаһә илляллаһ Мухаммадур Расулуллаһ сүзләргә туры калып, менә бу дөнья белән хушлашкан вакытта ниндидер изге гамәлләрне тупларга, Намаз булсын, ураза булсын, изгелек булсын, яхшы сүз булсын, зәкят, садака, хаҗ, ул бөтенебезгә кирәк. Шушы, я Рабби, җәмәгать, безгә Аллаһ Тәгалә бирә икән тормышны, бирә икән гомерне, кадерен белик, шөкер кылыйк, рәхмәт әйтик һәм инде шулай ук бердәмлектә Булыйк. Аллаһ Раббыбыз хәерле тынычлыклар, хәерле нигъмәтләр һәм бәрәкәтләр бирсен. Һәм иман байлыкларын чыннан да инде Аллаһ Раббыбыз мәхрүм итмәсен. Һәрбарчагызга бирсен нигъмәтләрне, шатлыкларны һәм нигъмәтләрне. Вәссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу. Вәссәми'у дуа.